Сәлем. Хайырлы сәгатьтә хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Иң бәхетле тамашачылар телеэкраннар янәшәсенә якынрак килеп утырганнардыр дигән ышанычта калам. Ни өчен иң бәхетлеләреме дуслар? Чөнки бүген сер итеп кенә тапшыруы бәхетле төркеменең концертына репортаж эшләргә килде. Шуңа күрә дуслар, без сезгә бәхетле күтәренке кәеф, бәхетле энергетика һәм бәхетле төркеменең иң кызу матур җырларын, сәхнә артындагы матур күңелле мизгелләрне сезгә түкми, чәчми җиткерергә керештек. Роза Хәйруллина Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыруы безнең белән һәр вакыттагы бергә булыгыз. Қаласынан қайтты бізге бик танылған популяр композитор Гүзәлия. Шулай ук бәхетле төркемен бик хөрмәт итеп, аларның концертында чыгыш ясарга зур теләк белдереп кайткан. Әлегесе вакытта аның репетициясе бара, үзегез күзәтеп китегез. Встаньте в точку только. Выбежали. Сейчас перезвоню. И отрабатываем этот первый блок, как работали. И по словам я вам сейчас скажу. Также вам дам бумажку сейчас. По словам скажу. Вот это говорите, вот это, вот это, вот это. Дальше. Кускильдин работает. У Кускильдина на второй вещи вы ходите и снимаете, срываете с него маску. После первой? Нет. Все, интригу делаем. Дуслар, мин хәзер сезнең белән бергәләп Өфе утлары ял итү комплексының сәхнә артына гримеркаларга сәяхәтне тәкъдим итәсем килә. Әйдәгез бергәләп башлыйк әле. Иң мөһиме безнең бүген бәхетле төркеме кайсы гримеркада әзерләнә икән. Аха. VIP гримерка дип язганны күрәсезме? VIP гримерка. Монда дуслар концерт башланырга берничә минут кала, үзегез беләсез, шундый атмосфера, әзерләнәләр, җыеналар, үзләрен тәртипкә кертәләр. Безнең хөрмәтле җырчыларыбыз һәм килгән кунаклар менә бу атмосфераны сезгә дә күрсәтеп китик, карагыз әле. Хәерле кич барыгызга да дип дәшәм мин. Хәерле кич. Хәерле кич. Хәерле кич, әйе. Нәрсә кабатлыйсыз, Афина апа? Программа. Әле сез алып баручы бүген концертта? Юк. Сез гомумән егетләр бүген концертка, әйтәгез, шуннан сүзне башлыйк, ничә җыр әзерләдегез? Biz үзебез кәмендә 20 җырдан артык инде җырлыйбыз. Алла бирсә. Алла бирсә. Безнең кунакларыбыз да килеп җитте, ерак араны якын итеп, Әлфинә апа, Азамова, һәм инде Гүзәлия. Һәм талантлы җегетебез Динар Кускильдин, махсус кунаклар Splash төркеме, барабанщики, һәм күп йолдызлар, һәм самое главное безнең режиссерыбыз Илшат Галимзянов. Аңа бик зур рәхмәт, һәм безнең продюсерларыбызга Рамиз Зариповка, Эльвира Зариповага зур рәхмәт. Һәм сезгә Туган тел рәхмәт. Дуслар, әйе, нәкъ Туган тел телеканалында сер итеп кенә тапшыруын карыйсыз. Һәм инде исегезгә төшереп китәбез. Без бүген бәхетле төркеменең концертында репортаж эшлибез. Һәм инде ниһаять менә алар әзерләнгән гримеркага да безгә керү бәхете татыды. Чынлап та бүген бәхет сүзен бик күп тапкырлар кабатлыйсы килә, дуслар. Шул тиклем матур, үзенчәлекле, бик тирән мәгънәле исемле төркемдә эшлибез. Шундый рәхәт энергия, шундый күтәренке кәеф. Бәхетле төркеме. Хәерле кичләр, идәгез әйсенләшеп китимез. Исәнмесез, саумысыз. Ну, бәхетле төркеме дигәч бит инде менә миңа яздылар, директкада яздылар. Әйме беренче сорауны әйт әле. Ни өчен булар, бу ике егет бәхетле исеме бүләп чыгардылар икән төркеменә? Сәбәпләре? Ошадымы бу сүзнең мәгънәсе менә нәрсә? Әйтеп китегез әле үзегез. Сәбәпләре нидә инде, как говорится, все гениально просто. Чөнки һәрбер җырда, һәрбер кеше әйткән сүздә, теләктә бәхет сүзе очрый. Менә нинди менә җырны ал. Һәрбер каждом во второй песне дип әйткәндә бәхет дигән сүз. Бәхетле булыйк, әйдәгез бергә бәхетле. Менә шушы сүзләр ишетелә. Һәм инде без шушы
бүтін мәгънәне шу төркемгә җыярга уйладык та, һәм инде безнең бүтән җырлар менә шушы гел бәхет турында гына. Теге бәхетле дип һәрбер җырда җырланмаса да, әмма ләкин менә халыкка, тамашачыбызга тик бәхет кенә китерергә дип өмет итәбез. Амин, бик матур теләкләрегез, егетләр, әфәрин дип кенә әйтәсе килә. Егетләр, дуслар, ачыклап китик әле. Бәхетле төркеме һәм аның солистлары. Бу була Филүс, бу була Лев. Әйе, дуслар, менә. Айрым исемнәренә килгәндә шулай. Егетләр, менә сез ничек таныштыгыз? Кем сезне эзләп таптымы әллә инде продюсер? Үзегез танышып бу төркемне булдырырга уйладыгызмы? Ничек булды бу? Очрашу, танышу тарихы. Очрашу, танышу булды кастингта. Безнең продюсерыбыз Рамиз Зарипов һәм аның помощнигы безне җыйды. Теперь без бәхетле. Димәк, оештырды кастинг һәм сез ул кастингтан үттегез дә һәм инде ул сезгә әйдәгез әле төркем оештырыйк дип тәкъдим ясады, шулаймы? Нәкъ шулай. Үзенең шушы концепциясын сөйләде инде безгә, без аның белән ризалаштык. Һәм инде шул ук көндә контрактлар подписаться итте. Бүгенгесе көндә сезнең төркемегезгә ничә яшь, күпме вакыт узды инде барырга килгәнне? 2 ел, Алла бирсә, март аенда. 4 март дип атала инде безнең менә төркемнең тууына. 14 март, дуслар, исегездә калдырыгыз. Безне туган көнне котларга унытмагыз. Әлбәттә, инде егетләр Instagram җирләрендә куйырлар, кайда килергә, нинди бүләкләр сезгә бүләк итәргә, шулай бит. Берничә минут кына калып бара концерт башланырга. Егетләрнең әлбәттә инде әле тагын әзерлек эшләре дә бар. Гомумән ничек әзерләндегез? Концертның тематикасы нәрсәгә басым ясалган? Ничә яңа җыр репертуарда? Безнең концертның исеме инде Мин бәхетле. Концертка әзерләнә башладык. 1 ел алдан инде уже әзерләнәбез менә. Әмма теге әле монда беренче концертыбыз булса да, Уфада безнең уже февральдә Башкортстан буйлап һәм Татарстан буйлап концертларыбыз узды. Аллага шөкер, менә әле көзге концертларыбыз узды. Башкортстаннан монда булды инде. Ну, бүген бәхет нәрсә ул? Режиссерский такой подход будет. Что такое счастье? Понятие. Объяснять будем сегодня в концерте, что такое счастье, как стать счастливым. Бәхетле төркеменең концертына килегез. Бәхетле, вы супер! Дуслар, без гримеркада янәдән без бәхетле төркеменең әзерлек мизгелләрен төшерәбез сезгә. Менә безнең Лев аның чәчләре, менә мин гүр үзем тотып карыйсы килә, аны чөнки менә теге кызык, шундый үзенчәлек креатив стрижка русча инде, татарча инде ул безнең ничек дип әйтергә, чәч тараш, чәч хавас, үзе менә Лев үзе эшли, ул начосларны матур итеп, оста итеп. Һәм менә Филүскә бу яклап, конечно, русча әйткәндә проще, җайлырак инде. Үзе тизеннән ошак ясады да. Минем 1 ел теге елны үстергәнем зур итеп прическа. Малай төшерсәң, монда хәтлеме. Лев, менә син менә арамыйсыңмы, туймыйсыңмы, көндә шушы чәчләреңне матурларга дөресәргә кирәк. Кереш белән эләктереп тә куясың бит. Артистның тормышы, язмышы. Бетте, аңладыгызмы, дуслар? Менә шулай менә. Артист булгач, ул инде үзенчәлекле булырга тиеш, ул бүтәннәрдән аерылып торырга тиеш. Һәм инде әлбәттә һәр көнне үз-үзен теләк белән карага, пөхтә итеп, һәр вакыт матур итеп йөртергә тиеш. Чөнки барысы да сезнең өчен тамашачылар, сез аларны яратсын, хөрмәт итсен өчен алар һәр вакыт шулай матур булырга тиеш. Менә шулай ук матурланып чыгарга әзерләнеп тора безнең Казаннан килгән махсус кунак. Ул инде танылган бик тә матур җырларның авторы, композитор Гүзәлия. Хәерле кичләр сезгә. Кичләр барыгызга да хәерле кичләр. Әйе, менә Гүзәлиягә инде яңа эш тапшырырлар бүген. Менә минем әбим әйтә иде, эшләгән кешегә һаман да эш, кая да эш диде. Менә буларга җыр язып бир, күлмәкләрен үтүклә. Менә шундый вазифа миндә. Менә шулай Гүзәлия бәхетле төркеменең күлмәген, пиджакларын әзерли, үтүклый. Менә шулай. Казаннан килеп монда Уфада үтүкләүче әйбәт, үтүкләүче юк ди. Ну, Гүзәлия сыр түгел бит инде, сез һәрвакыт яшь егетләрне яратып, аларны сәхнәгә чыгарып, аларга җырлар язып, буны аларның киемнәрен үтүкле башлагансыз, әфәрин. Әлбәттә. Кайсыбыз картларны яратасың?
Әйе. Дөрес, Уфага килеп җитте. Хәзер яшь егетләр эзләп Гүзәлия җыйлаймы? Әйе, талантлы, искиткеч талантлы егетләр эзләп килдем. Әйе, дуслар, бу әлбәттә монда күңелле шундый яхшы энергия, сөйләшү. Яңа проектлар кирәк хәзер. Ә монда менә әзер проект. Гафу итегез инде, иптәш продюсер. Әйе, дуслар, әйтергә кирәк, бүген Аллаһы бирсә, Бәхетле төркеменең концертында Бәхетле төркеме егетләре Гүзәлия иҗат иткән яңа җырны да башкарачаклар. Без аны сезгә күрсәтеп китербез. Исеме ничек инде Гүзәлия? Менә бит. Әйе. Гомумән егетләрнең бүгенге репертуарына күз салсак, бәхет сүзләре кергән җырлар әлбәттә бик күп. Дуслар, без инде сезгә сәхнә артындагы матур мизгелләрне күрсәтүне дәвам итәбез. Һәм инде менә киләсе безнең героебыз. Сезне монда мөмкинме? Әйе, һәм маскасын киде ул, дуслар, көтеп торыгыз, бик кызыклы күренеш. Кем бу? Карагыз әле, кем бу? Саумсыз. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Сез әле бик дулкынланасызмы? Нык дулкынланам. Нишләп алай икән? Сәхнәгә чыгыр. Сәхнәгә чыгу всегда теге волнительно. Минем псевдоним Аладдин бит. Востоктан килгән герой. Мына поэтому шундый инде костюм восточный. Шундый мына загадочный серая мышка. Бәхетле төркемен нык яратам, алар минем дусларым. Без гел күрешәбез, җырлыйбыз бергәләшеп. Бүген шакырганларына зур рәхмәт аларның. Бүген нык эссе сәхнәдә була. Дуслар, Уфа шәһәрендә концертларын оештыруга егетләрнең, Бәхетле төркеменең егетләренең нык итеп җентекләп әзерләнгәне сизелеп тора. Репетиция вакытында менә аларның администраторлары, аларның концертларын оештыручы, хәтта ки менә һәрбер ноктага, җырның кайсы вакытында, кайсы ноктада басып торырга, кайсы вакытта уңга, сулга, артка, алга әйләнергә икәнлекләренә хәтлек инде шундый басым ясап, ул аларны кабатлаттырды. Инде дуслар, монда менә хәзер үзегез күреп торасыз, монда халык агыла, халык. Чөнки хәзер берничә минуттан инде безнең Аллаһы бирсә бик кызу, бик мощный Бәхетле төркеменең Уфа утлары ял итү комплексында Колизею залында үзләренең беренче тапкыр шәхсән концертлары башланачак, дуслар. Шуның өчен Туган тел телеканалының экраннары каршысыннан китмәгез. Seni urladım, yarattım seni cankayım. Bir kız sağındım, yıldızım yine bulasın. Yaktı yolumda, sağındım seni cankayım. Bugün yanımda. Бәхет энергиясе, бәхет турындагы җырлар һәм инде бәхетле күтәренке кәефтенең мин һәр вакыт сезгә. Salam efendim. Всем привет, друзья! Аваш бирегез әле тагын. Күрше мотор залларда без сезне күребезгә. Дуслар, бик тә шатбыз. Поехали дальше. Танымдыгы. Танцуемда утра. Дуслар, сәхнә артындагы сәяхәтне без дәвам итәбез һәм инде менә киләсе гримеркага кереп хәлләрен беләсе килә кемнәр икән. Монда нәрсә эшләр микән, монда әзерләр микән, юк микән? Саумсыз, хәерле кичләр. Альфина Гзамова урнашкан гримерка булып чыкты бу. Хәерле кичләр. Кичләр барыгызга да. Альфина апа, бик сагындыртып кына йөрисез. Мен сезне Уфа концертларында берничә ел күрмәдем дисәм дә, ягыш булмасаймы? Менә Бәхетле төркеменә килгәнсез, бик көтелмәгән күңелле вакыйга. Сәбәпләре нәрсәдә икән? Ни өчен яратасыз бу егетләрне? Бәхетле егетләре белән без дуслар. Концерт үзләренең менә шушы сольный концертларына чакырдылар. Бик теләп шундук ризалаштым.
Ничек дип әйтим инде, без алар белән дуслар, дискотекада бергә менә монда Уфада танышкан идек. Алар бит Башкортстаннан, сез дә Башкортстаннан, мин дә Башкортстаннан. Филус белән Лев шулай ук инде Башкортстаннан. Менә ничектер дискотекада дуслашып киттек тә бер-беребезнең концертларына йөрибез. Иртә Ижевскийга минем сольный концертка китәбез. Менә бит. Көннән-көн җырчылар артып тора, төркемнәр дә шулай ук артып тора. Афина апа, сезнең өчен бәхетле төркеме калган төркемнәрдән, егетләр төркемнәреннән нәрсәсе белән аерылып тора икән? Ничек дип әйтим инде. Мин иң беренче аларны телевизордан күргәчтән җырларына гашык булдым. Костюмнары, шибәрлекләре, искиткеч. Әйтик инде әйме шундый смазливый егетләр, матурлыклары бар. Но иң мөһиме характерлары, икесенеке дә әйбәт, искиткеч характерлары. Олы кеше итеп беләләр итәләр инде. Шуңа күрә сөйләшүләрен яратам. Шундый матур итеп сөйләшәләр. Һәр вакытта да алар белән шалтыратышып торабыз. Концертларда инде бергә безнең һәр вакытта юллар кисешеп тора. Миңа ошыялар, менә дөресен әйтәм әйме, менә шушы дуэт группаларыннан менә иң яраткан менә шушы бәхетле төркеме. Менә бит дуслар, ишеттегезме? Афина Агзамованың иң яраткан дуэтлар төркеме бәхетле төркеме икән. Рәхмәт сезгә. Нәкъ шушы урында дуслар, нәкъ шушы костюмнарын кигән мизгелләрдә егетләрдән нәкъ тә костюмнар турында сорап китәсе килә. Менә Филүсекен карап китегез әле, хәтта ки бәхетле дип язылган монда. Левны каның менә йөрәгендә бөтен бәхетле дигән сүзләр шу күңелендә. О, мин бәхетле. Менә карагыз. Хэштег аша. Ну, говорят, этот черный цвет стройнит, а сахнада полнота это не должно быть, друзья. Так что менә костюмнар дигәннән дуслар, гомумән ничек әзерлисез, ничек уйлап табасыз, кемнәр белән эш итәсез? Мәскәүдә безнең инде костюмнар тектерәләр. Продюсер шөгыльләнәме костюмнар мәсьәләсе белән? Продюсер аша, әлбәттә. Сезнең белән киңәш итәләрдер бит инде, әйме? Әлбәттә. все согласовано, все это, все хорошо. Алга. Буламы барыбер да продюсер белән эшләгәндә бит инде менә нидер менә килешмәүчәнлекләр, нидер аңлашып булмый бер-береңне. Андый вакытларда, әмма ләкин бер мнениегә килергә тырышабыз, но килә алмасак инде продюсерның сүзе соңгы булып кала. Чөнки ул начальник. Лев, сиңа кыен түгелме, Лев? Син бит менә үзенчә бер холыклы кеше, син теге менә резко гына әйтергә дә мөмкинсең кешегә, әйме мин теге русча әйтәм инде. Көтмәгәндә генә бәреп кенә әйтергә дә мөмкинсең. Миннән я вообще добрый человек. Всегда ни с кем не ругаюсь. Акыллы мин, я люблю себя хвалить. Все правильно. Мин Лев. Акыллы, добрый ди, шулаймы, Филүс? Шундый. Менә синең нинди икәнлегеңне без хәзер соңрак беләбез, дуслар, чөнки егетләргә инде чыгырга сәхнәгә вакыт җитте. Шуңа күрә алдагы минутларда тагын да татлы әңгәмәләр безнең егетләр белән, дуслар. Үземнең чыгып исе килә бәхетле төркеме белән. Шундый матур аларны ашатып мин дә кызыл төстәге костюмнарымны киеп килдем, дуслар. Дуслар, әйтергә кирәк, нәкъ шушы җыр, Аккышым җыры бәхетле төркеменең иң беренче көчле халыкның мәхәббәтен яулаган җырларның берсе. Әлбәттә, инде бу җырга да биисе килә, гомумән мондагы энергетика, мондагыларның һәрбер җырларына рәхәтләнеп биисе килә, дуслар. Гүзәлия, менә сез бит инде чынлап та бик күп яшь талантлы егетләрне күтәреп, продюсировать итеп, русча әйткәндә, үстереп җибәргән кеше. Менә сез бәхетле төркеменең киләчәген ничек итеп күз алыйсыз? Егетләр бик тәҗрибәле, бик талантлы. Иң мөһиме, аларның тышкы кыяфәтләре дә бик матур. Сәхнә кешесенә бик кирәк нәрсә инде ул. Харизма дигән нәрсә бар.
тембрлары бик шундый матур, шундый назлы тембрлар, кызларның йөрәгенә ята торган тембрлы егетләр. Киләчәкләре минемчә аларның бик шундый зур вакыйгаларга, зур дәрәҗәләргә җитер кебек. Киләчәкләре зур кебек. Менә сер итеп кенә әйтегез әле, сез кайсысының тавышына карагышы? Филүстекеме, әллә инде Левныкымы? Алай дөрес булмас инде. Ярый, икесенең дә икесе дә әйбәтләр, икесе дә шибәрләр, талантлылар. Рәхмәт сезгә. Шын дөрес мәгълүматлар гына яңгыр сер итеп кенә тапшыруында Гүзәлиянең үзеннән яңгырады бу фикерләр. Теманы хәзер тизне ачыклап китик әле егетләр. Өйләнмәгән. Бик үк кызлар кызыга, сиңа аерым үзеңнең тамашачы кызларың бар. Синеке Лев бар, без аларны күреп киттек. Әле менә дуслар, менә Левны бурасым килә, карагыз әле, теге менә мондагы костюмындагы ирен изләре, менә монда, менә карагыз әле, менә матур итеп шушында үпкәннәр. Ярсын юып чыкты да. Кашан кем белән йөрисез? Әле бармы сезнең мөнәсәбәтләр? Минем ишеткәнем бар, продюсер белән тыгыз элемтәдә булып эшләгән кешеләрнең хәтта ки шәхсән шундый мөнәсәбәтләр корырга мөмкинчелеге булмаганлыгында сезнең бу яклап ничек? Безнең шәхси тормыш инде, чыннан әйтәм, грубо говоря, менә кинога барырга да вакыт юк. Вакыт булса, сразу студияга барабыз, җыр яздырабыз. Әле күпме җырлар бар, яздырасы җырлар бар. Эш күп, эшләргә дә эшләргә. Пока шулай. Ярый, ишетеп китегез дуслар, Филүс үзе әйтте вакыт юк диде, әмма дә ләкин Левның Гөлназ Асаева белән мәхәббәт уятып алырга вакыты булды. Шулай бит, Лев? Юк. Бик еш күрсәттеләр. Юк. Сер итеп кенә калсын. Булды бит инде мәхәббәт, Лев. Менә камера карап әйт әле, мин Гөлназ Асаева белән йөрмәдем дип әйтәләсеңме? Мин Гөлназ Асаева белән йөрмәдем. Бәлки йөрергә насип булсын. Кызыгасың ай Гөлназга. Очень. Гөлназга кызыкмаган ир егет юктыр ул. Шулаймы, дуслар? Выше крыш летят мечты твои, и на взлет попасть скорее успей в объектив коротких дней. Но куда летим, я не пойму, может вверх или назад во тьму. Дуслар, менә без күрсәтеп киткәнек инде, бу безнең образны персонаж кем дип әйтергә микән? Аладдинны инде бит. Баянак сөйләшеп киткәнек. Әле чыгыш ясадыгыз, ничек сезгә залдагы энергетика? Залдагы энергетика шәп, бигрәк шәп. Бигрәк күп кеше. Әле шундый күп кеше караган концертта әле мин выступать иткәнем югы. Бигрәк теге барысы да шундый ничек әйтергә икән? Алкышлыйлар, сызгыралар, кычкыралар. Кызлар, онда шундый матур кызлар карыйлар. Аларның өчен генә җырладым моны. Ну и бәхетле то, что чакырдылар. Бәхетле төркеменә нәрсәләр телисез киләчәктә? Бәхетле төркеменә мин телим, русча әйтим әле. Много зрителей, много любящих эту группу зрителей, чтобы они каждый раз радовали своих поклонников, фанатов своими крутыми треками, которые заходили зрителю вот сюда прямо в сердце и становились хитами на долгие годы, а может быть и столетия. Бу бәйрәмдә катнашырга мин бик шатман. Бәхетләр, мин сезне яратам. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда бәхетле төркеменең солисты Левның әнисе Ленара ханым. Ул да бүген улының концертына Нефтекама шәһәреннән килеп җиткән. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Ленара ханым, менә безне шундый сораулар кызыксындыра инде, әлбәттә, Лев турында. Ул бала чакта менә ниндирәк малай иде ул? Он всегда был очень артистичным, харизматичным и с детства любил национальную эстраду, татарскую, башкирскую. И с дедушкой, когда ездил на машине, он всегда говорил: татарскую включай.
Нәрсә турында хыяллана иде? Менә бүгенге көндә ул танылып килгән артист бит инде, әйме? Артист булырга мөмкин хыяллана идеме? Да, он мечтал стать артистом с детства. У нас везде была сцена, то есть он строил, если другие дети играли в машинки, строили домики, шалаши, а у нас везде была сцена. Ширма, сцена, переодевался, включал музыку, игрушечные микрофоны сначала у нас были, потом настоящие мы покупали. Он с детства мечтал стать артистом. Менә халкы буенча әзрәк кенә безгә тасвирлап китегез әле, ачыклык кертик әле. Тамашачыларга да кызыклы. Халкы буенча ниндирәк кеше ул Лев? Лев очень добрый и отзывчивый человек, очень внимательный, он очень нежный, очень такой, ну, может, мне как со стороны матери так кажется, я не знаю, но мне кажется, он такой очень интеллигентный ребенок. Менә сер итеп кенә әйтеп китегез әле, Лев бүгенге көндә кем белән очрашып йөри икән? Такие подробности он меня, конечно, не посвящает, но я думаю, у него нету физически времени заниматься этим, потому что он ночью в студии, днем работает, еще он совмещает учебу с работой. То есть бывает такое, что ночь они в дороге, целый день репетируют и вечером концерт. Поэтому физически у него просто нет времени ни с кем встречаться пока. Неужели Гүлназ Асаева белән йөриләр дип без бит инде ишеттек, күрдек, дөрес түгелме бу? Я ничего не могу сказать по этому поводу. Башкорт эстрадасының йолдызы. Рахмет. Рахмет сиңа. Хәзер бергә җырлыйбыз. Солла, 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 солла. Ашыклап китегез әле, нинди кеше ул Филүс, ниндирәк кеше ул Лев? Ну, җегетләргә килгәндә инде алар ышынап разный дип әйтергә була. Теге семьяда була бит, зур бала, бәлки бала, шулай ук алар. Филүскә килгәндә ул бит инде теге өлкәнрәк булгач әзрәк Левтан серьезныйрак, bütün вопросларга конкретно, bütün инеп шунда шумып китә инде bütün вопросларга. Ул старший брат дип әйтергә була. Лев ул яшьрәк булгач, инде балачак кебек. Ну, Лев күбрәк талантын күрсәтергә тырыша инде. Теге бүтән кием алганда, киенгәндә бит инде сәхнәгә әзерләнгән вакытларда шул Лев менән нитәбез инде теге вместе советоваться итәбез. А Филүс ул больше серьезныйрак бит инде, тормышка серьезный. Шундый старший брат менән младший братлар алар. Менә егетләр 2 ел иҗат итәсез дидегез әйме? Авырмы? Нинди авыр? Менә иң кыены шушы заманада танылып китү, халыкның мәхәббәтен яулау. Иң кыены нәрсә? Менә шушы максатларны алга куйганда. Ну, авырлыклар һәрбер кешенең авырлыклары була инде, булырга да тиештер ул. Особенно теге яшь җырчының, яшь төркемнең дип әйтәм. Ну, авырлыклар нинди? Халыкны җыю. Үзеңнең тамашачыны табуы, һәм инде үзеңнең стилеңне, үзеңнең юнәлешеңә менә теге поезд менә теге үз менә рельсларына баса, без менә теге яңа төркем буларак үз рельсларыбызны эзлибез менә. Рахмет. Молодцы, молодцы. Вообще супер. Вообще отлично. Звук хорошо, все отлично. Работаете, вообще молодцы, блядь. Вообще от души, я в восторге. Привет, привет. В восторге. Я давно так не отдыхала. Спасибо, ребят. Вообще классно. Супер. Вы надоели же, уже такие молодые, красивые. Вообще. Это все на камеру все говорят? Пускай. Да, молодцы. Порвите! Молодцы, молодцы. Вообще отлично.
Дуслар, сезнең каршыгызда менә бәхетле төркеме солисты Филүснең бер туган сеңлесе Таңсылу. Таңсылу, хәерле кичләр сиңа. Таңсылу, син сеңлесе буларак Филүснең әйдәле безгә тасвирлап кит әле. Нинди гаиләдә, нинди абый ул Филүс? Филүс бик аңлаучан, гел минем кырда гына безне ярата, бик киңәшләр бирә, гел ярдәмгә килергә әзер. Ул безне бик ярата, без дә аны яратабыз. Аларга уңышлар телим. Һәрбер теләкләре чынга ашсын. Барлык куйган максатларына ирешсеннәр. Мин аларны бик яратам һәм уңышлар. Дуслар, бәхетле концерты кызганнан-кыза бара. Аның тамашачылары да кызулар. Ни өчен дисезме? Чөнки алар арасында безнең танылган, яраткан, популяр, от казанган артистларыбыз да килгән. Хәерле кичләр сезгә! Күреп торасызмы, дуслар? Кәефләре бүген аларның аеруча шәп. Ни өчен дисезме? Бәхетле төркеменең концертында әлбәттә без тагы да бәхетлерәк. Шулай Без барыбыз да бүген бәхетле, шулай бит. Шәп егетләр. Нинди позитив егетләр, шулай бит. Алар үзләреннән шул хәтта нур чәчеп тора. Ниндидер бер сафлык, шулай бит. Һәм улларга да, кешеләргә дә бик матур үтеп керә торган программа эшләгәннәр. Давайте аларга тагы бер артистические аплодисменты. Браво! Совершенно необычный концерт, мы просто в восторге. Балалар анда үлеп, биеп, белмим ничек кайтырлар, конечно, бүген. Бездән дә арырлар нуррак. Бүтән төркемнәрдән, аеруча егетләрдән торган дуэтлардан аермалы буларак бәхетле төркеме нәрсәсе белән аерыла? Репертуар, у них очень интересный репертуар, аранжировки, все это качественно, на таком уровне, молодцы. Парни, просто огонь, молодцы. Мы под таким впечатлением сегодня смотрим концерт, просто реально это уровень нашей эстрады, молодцы. Держать марку дальше. 100%лык эшләр егетләр, менә шуны әйтәм, менә егетләргә дә әйтәм, на 100% работают егетләр, молодцы. Шулай держать. Уңышлар аларга. Мин дә уйларым тора, менә Денисләрдән дә сорадым. Минем инде аранжировкалар бәлки артта кала, егетләр инде мен әйтәм, кайда эшләтәләр микән дип сорап куйдым. Менә нәрсәсе белән аерыла дидегез бит орызда. Мин әйтер идем, монда менә артист кешегә нәрсә кирәк? Мөлаемлелек, симпатия дип атала. Менә ул симпатия сатып алынмый. Менә ике егеттә дә менә симпатия бар. Шундый мөлаемлелек. Ул бик зур көчле инструмент. Шуны югалтмасыннар киләчәктә. Амин, амин. Денис, менә син әйме, биюче буларак, ничегрәк? Матур бийләрме, дөрес эшләрме бию күнегүләрен егетләр? Дөрес әйтсәң, менә егетләр Филүс һәм Лёва, алар инде үзләренчә җиңел генә үзләрен сәхнәдә тоталар. Алар бик матур итеп үзләрен тоталар, һәм дә биюгә килгәндә барлык яктан да именно современга, менә яшьләргә үрнәк дисәк дөресрәк була. Чөнки яшь артистларга үрнәк алар. Һәм дә икенчедән менә бу концертка килгәндә бәхетле төркеменең бүгенге концертыннан бик тә нәрсә ошап кала. Сәхнә арты гына түгел, сәхнә алдында да. Алар ничек сәхнә артында, алар бүгенге көндә дә сәхнә алдында. Алар сәхнә артында кайнашалар. Сәхнәдә дә алар үзләрен матур итеп күрсәтергә тырышалар.
Я бы хотела бы пожелать им дальнейшего развития, чтобы они стали более еще знамениты, чтобы они покоряли все города. И я еще не раз сюда приду на этот концерт. Мен біріншіге ауылдан сықтым ебет. Бұл нейіндер мәңке ұнытмайым. Мартта Алла берха, танкелерге әтін Алла берха. Менің қызым вообще бик бәхетле түркімен ярата мына бәлекей. Сәдиктен қайттық та жүгіріп келіп үлгердік. Аллаға шүкір, бик бәхетлебіз. Evet, бәхетле түркім бізге бәхет шундай түркім берді, не берді. Хисләр, рахмет. Гел зур үрләргә менсеннәр тагында. Мин шакаттым шу хәтлем кеше җыйганнарына, молодцы, мин шу хәтлем яратам. Куанам нык итеп. Шулай да телим зур уңышлар, здоровье, саулык, исәнлек, саулык. Самое главное, саулык булса, бөтен әйбердә булачак. Һәм бәхет. Ике сәгать ярым концерт дәвам итте, тәнәфессез дуслар. Шуннан соң монда сәгатьтә 10 минут фотосессияда басып тордылар егетләр. Әле автограф бирәләр. Хәлләр ничек? Хәлләр биле урта. Гомумән менә фотосессия чыннан да бик күп вакытны ала. Сезнең моңа карашыгыз кирәкме бу? Ну, кирәктер дип уйлыйбыз. Чөнки кеше менә безне хөрмәт итеп килгән, үз эшләрен туктатып, менә безне күрергә дип килгән. Һәм инде шушы менә концерттан мизгел бит инде ул иң соңгы менә мизгел Инстаграмга куя, кемдер ВКонтактега куя. Менә мин концертка бардым дип менә бәхетле төркем менә бәхетле булдым дип шундый менә язулар куйса, менә безгә шул тиклем рәхәт. Гомумән Инстаграмны үзегез кагылып киттегез егетләр, һәм Инстаграм шилтәрендә сезгә үзләренең фикерләрен белдертеп тамашачыларга язадыр инде, әйме? Тәнкыйть сүзләре еш язалармы? Костюмың мондый түгел, җырың мондый түгел. Ну, любой нәрсәне куйсаң да шундый сүзләр очрый. Без инде ул сүзләргә колак салырга тырышабыз. Чөнки һәр чакта да теге кешенең теге читтән күргән кеше бит инде икенче төрле күрә. Һәм инде халык икенче төрле күрә. Без бер төрле уйлыйбыз, алар икенче төрле уйлый инде. Без бит алар өчен тырышабыз күбрәк. Шуңа күрә колак салырга тырышабыз инде һәм үзебезчә эшләп та куябыз. Үзегезне яңадан 5 елдан соң ничек итеп күз алдына китерәсез? Алла верса, все будет хорошо. Алла верса. Алга. Без бергә һәм без көчле дуслар, бергә булыйк, бердәм булыйк. Бәхетле булыйк. Һәм бәхетле булыйк инде. Киләсе аны беркем дә белми, алда нәрсә буласын икән. Просто алга. Әле миңа әйтеп киттеләр, сез җырларда иҗат итәсез, үзегез язасыз дип әйбәт. Без дә язабыз, әй. Сезнең гомумән егетләр шәхсән үзегезнең тормышыгызга кагылышлы сораулар биреп китәсез килә. Бу сезнең төп эшегезме, бергә иҗат итү? Әллә сезнең тагы ниндидер шөгыльләрегез, эшләрегез бармы? Фирүсәйдә синнән башлыйк. Бу безнең, шуны әйтәм, бу безнең төп эш. Без круглосуточно, без бәхетле төркемендә, без бәхетле төркеме солистлары дип әйтәм инде. Анардан башка инде безнең нинди рольләр тагы бар. Студент роле бар. Студентлар, һәм инде водители, все. И инде, яни әтинең балалары роле. Һәр чакта да кайтырга тырышабыз иләргә. Анда инде нәрсә, әнинең теге коймакларын ашарга, бәлешләрен, әти яккан мунчаларын кирип, тагы нәрсә кирәк инде. Без бәхетле. Ә сез бәхетлеме? Ә сез бәхетлеме? Друзья, мы не прощаемся. Мы говорим вам до новых встреч. Дусларым, сәр итеп кенә тапшыру бүген шушындый матур бәхетле мизгелләрдә эшен тамамлый.
Шын мәгънәсендә бүген бәхетле төркеме Башкалабыз Уфада беренче тапкыр үзләренең шәхсән концертларын бик матур, бик шәп, бик дәртле уздырдылар. Әлбәттә, һәрбер тамашачы тагы да үзенең бәхетен арттырып, тагы да күп көч, дәрт, яхшы энергия туплады. Дуслар, киләчәктә дә без егетләргә сер итеп кенә тапшыруы үсештә булып, үзләре теләгән, яраткан тамашачыларын көннән-көн арттырып, матур итеп иҗат итүләрен телибез. Ә инде мин, Роза Хайруллина, Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын алып баручысы сезгә бары тик бәхетле мизгелләр телим. Һәр минуттан бәхет, ям табып, матур итеп яшәргә насыйп итсен сезгә, дусларым. Пока-пока.